Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh, muhtaram musulmon qardoshlar. Alloh taolaning salami, rahmati ham barakatlari bo'lsin har barchalarimizga da. Qilgan g'ibratlarni, duolarimizni Alloh taolo qabul qilsin. Bilib, bilmay qilgan, ochiq yashirin qilgan gunohlarimizni Alloh taolo afv eylesin. Muhtaram musulmon qardoshlar, Alloh rahmati bilan o'sha bugungi ko'rkam juma kunlarida Alloh taolaning eng xayrli, eng yaxshi o'rinlarına, masjidlarga yig'ildik. Alloh taolaga aytgan har bir hamd sanalar, maqtovlarimiz anga erisha ko'rsin. Alloh taolaning buyukligini tanib, iymon keltirib, shu masjidlarga kelib, ibodat qilgan, namoz o'qigan kishilarga Alloh taolo dunyo baxti ham darajasi bersin. Ham endi Alloh subhanahu va taolaning so'nggi payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni tanib, anga iymon keltirib, uning ortidan borgan bo'ysungan uchun Alloh taolo har barchamizga da shulay uq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'zini qarata muhabbatni orttira ko'rsin. Hamda ayni aytgan salovatlarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ruh shariflarini erisha ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, bugun silashib ketasiz so'zimiz inshaalloh bo'lar musulmon kishisining haqlari turunda. Ya'ni bir musulmon kishisi ikkinchi musulmon kishisi oldinda nindi burchlarga ega, nindi haqlarga ega. Narsa o'targa tegish biz musulmon qardoshimiz qarshында. Ni uchun deganda, bugungi kunda biraz unutila boshladik shulay bit. Bir musulmon kishisi ikkinchi musulmonga nechta qarorga tegish ekanini. Narsa ishlarga tegish uning oldinda. Nindi vazifasi bor balki shulay bit. Qay vaqtda musulmon kishisin biz g'adi kishi deb ko'z oldiga keltiramiz. Ya'ni shunday kishi endi ul shulay bit. Foydasi bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q endi degan kibik. Lekin musulmon kishisi ul g'adi kishi tugul. Musulmon kishisi bu Alloh taolaning yaratgan sevgili bandasi. Chunki milliardlagan kishi arasından Alloh taolo onu saylab olgan imonli etar uchun. Onu saylab olgan shulay bir jannatli etar uchun. Siz bilasiz, yuragida la ilaha illalloh Muhammad rasululloh bo'lgan kishi ul qachonda bo'lsa jannatga kirajak, tamuqqa boshda kira turgan bo'lsa da. Ammo nindigina yaxshi kishi bo'lsa da, Allohga ishonmasa, iymonli bo'lmasa, ul bir qachonda jannatga kirmayacak. Nindigina yaxshi bo'lsin. Senga qarata, dunyoga qarata, kurslarına qarata shulay bit. Mana shunga ko'ra da musulmon kishisi ul g'adi kishi tugul. Ha musulmon kishisining da belgili bir haqlari bor. Biz ularga nechta qarorga tegishmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdi: "Haqqul muslim alal muslim sittun." Bir musulmonning ikkinchi musulmon oldinda 6 haqqi bordi. 6 haqqi. Birinchisi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'raylar: "Qila ma hunna ya Rasululloh?" Nindi haqlar so'ng ol degach, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: "İza laqitahu fasallim alayhi." Musulmon kishisini ko'rsang, unga salom ber. Assalomu alaykum degan. Bu haqqani. Demak, kim birinchi salom berib ilgari shul sababli bo'la. Salom beruvning da o'zining shartlari bor shulay. Mashinada borgan kishi jayov borgan kishiga salom bera. Jayov borgan kishi to'xtab turgan kishiga salom bera. Bosib turgan kishi o'tirgan kishiga. Kichkina kishilar ulug' kishiga salom bera. Bizda bit qay vaqtda ulug'lar birinchi bo'lib isinlashirga tegish kibik shulay ayttirib ko'rsatadilar. Lekin birinchi bo'lib salom berishga tegish kichkinalar. Sendan yashiraklar. Ondan so'ng endi ulug' kishi javob bera. Mana bu tartib shunday. Muhtaram qardoshlar, birsida Umar radhiyallohu anhu Abu Bakr radhiyallohu anhu dan zarlanib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoniga keldi. Ey Rasululloh dedi. Abu Bakrning bir vaqtda menga birinchi bo'lib salom bergani yo'qdi. Gel men salom berganini kutib turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrni chaqirib so'radi: "Sen ishlab olay aytasan?" dedi. Takabbirlik kibik shulay beting. Kim so'ng'ali ul? Ul meni bilan birinchi sanarsin degan shekilli. Ham Abu Bakr radhiyallohu anhu aytdi: "Birinchi bo'lib salom bergan kishiga savob ko'proq bo'la, shunga ko'ra men uning savob ishlavini tilayman." Bunda da Abu Bakr radhiyallohu anhuning ko'ngli chista. Bir vaqtda da nacharlik tilamay kishilarga. Hatto tashqi yoqdan endi ul nacharlik bo'lib ko'rinsa da, ul nacharlik tugul. Shunga ko'ra da muhtaram qardoshlar, mana bu da bir bilgi. Musulmon kishisini nacharlik tilamay, yaxshilikni tilay. Ham salomga kelganda shulay bit. Mana shu salom beru albatta endi ul kerakli ish, xayrli ish. Shunga ko'ra da bir-biringa salom berishga tirishishga kerak. Quramda bir ko'ngilli musulmon kishisi senga salom berib ketsa, bir ko'ngilli. Endi muhtaram qardoshlar, ikkinchisi deb Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: "Va iza da'aka fa ajibhu." Agar seni chaqirsa deb bir orqaga javob berangadi. Chaqirsa, chaqirgan yerga bor deylar bizlar shulay.
Мөселман кешесе сине чакыра икән, бар. Кая чакыра ул сине? Хәзер инде күп очракта чакыралар ашарга. Эшләргә Аллага шөкер чакырмыйлар, шулай бит инде. Ләкин ашарга чакырып та бармаучы кешеләр бар. Барасы килми аның, ирене. Вакыт тегеләй булай чакырган җиргә барырга кирәк. Менә шушы барып, сөйләшеп, аралашып, дуслашып, күңелләр тулып кайта. Бер-берең белән якынаясың. Әгәр дә аралашмасаң, чакырган җиргә бармасаң, гел өеңгә генә кайта торган булсаң, шулай бит тиз-тиз генә өйдән чыгып өйгә кайта торган булсаң, кеше сине белми. Син дә кешене белмисең. Һәм инде дуслык булмый. Менә шуңа күрә дә чакырган җиргә барырга кирәк әлбәттә. Чакыралар икән, җавап бирергә кирәк. Һәр вакыт сахабаларыбыз радиллаһу анһум чакырган җиргә барганнар. Хәтта фәкыйрь кеше чакырса да, алар бара торган булганнар. Мин сезгә сөйләгәнем бар, Хәсән радиллаһу анһуның шундай бер сыйфатын. Берсендә урамнан барганда, урамда хәйрчеләр ашап утыралар. Палас чәйгәннәр инде, чүпрәк чәйгәннәр җир өстенә, шунда салганнар инде ипи балчыклары инде әзиз генә ризыклары. Һәм Хәсән радиллаһу анһуга әйтәләр: "Эй, хәзрәт, утыр әйдә аша безнең белән", диләр. Сыйламакчы булалар аны. Нәрсә бар шуның белән инде шулай бит. Хәсән радиллаһу анһу килә дә, утыра да, ризыкларын ашый да һәм әйтә: "Сез мине чакыргач, мин җавап бирдем", ди. Чөнки җавап бирмәсәм, сез мине дә тәкәббер дип уйлар идегез, ди. Бу хәйрчеләрнең ризыгын ашамый дип, ди. Мин ашадым сезнекен, ди. Ә хәзер әйдәгез, минем өйгә, минем чакыруны кабул итегез, ди. Хәсән радиллаһу анһу бай була. Акчалары була аның шулай бит. Һәм инде шушы фәкыйрьләрне өенә алып кайтып, ашатып, эчертеп, ризык белән шулай сыйлый. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бер-берең белән шулай аралашып яшәү әлбәттә бик мөһим. Абу Ханифа рахимахуллаһ атнасына 2 тапкыр мәҗлес җыя торган була. Бер көнне укучыларын җыеп сыйлый, икенче көнне бөтен туганнарын җыеп сыйлый. Атна саен. Менә шулай эшли торган була. Уйлап карагыз, шулай бит инде. Бу бик тә шундый бер күркәм гадәт. Шуңа күрә чакырган җиргә әлбәттә барырга кирәк. Өченчесе, ва иза стансахака фансах ла. Әгәр дә ул синнән киңәш сорап килсә, киңәш бир. Әгәр дә инде әлбәттә киңәшне син белә торган булсаң. Әгәр белмәсәң, белгән кешегә җибер. Андый кешеләр дә бар, шулай бит дөрес киңәш бирә торган кешеләр дә бар. Инде әлбәттә менә киңәш белән җиңелрәк була. Кай вакытта үзең генә хәл итә алмыйсың. Кай вакытта үзең генә теге тәвәккәлли алмыйсың. Алым микән, алмыйм микән бу әйберне, барыйм микән, бармыйм микән монда, иләним микән, иләнмим микән бу кызга дип шулай бит инде. Һәм берәрсе әйтеп җибәрсә, тәвәккәлле, нормаль була торган хәл дип. Бу вакытта инде җиңелрәк тәвәккәлләнер. Эшкә тәвәккәлләргә шулай бит кирәк китәргә. Менә шуңа күрә дә киңәш тормышны җиңеләйтә. Тормышта җиңелрәк, әйбәтрәк, рәхәтрәк була. Менә бер абый бар безнең. Ул менә киңәш сорап килсәң, шулай бит, гел сиңа әйтәдер ул. Ләкин киңәшне ничек бирә? Менә син нәрсә сорап килсәң, шуны әйтә. Менә машина аласы килгән ялисәң, ал, ди. Менә бер хатын кызышады, ну яше миннән ылырак дисәң, нәрсә ди? Ул ди, яше ылырак булганнар алар әйбәтрәк ди, тормышны беләләр, тегеләй була иде. Шуннан соң аңа иләнмичә киңәш сорап килсәң, менә миңа бер кызышады әле, яше миннән кечерәк дисәң, алар бик әйбәт яше кечерәк булса ди. Алар ди, син хатын кыз синнән иртәрәк картая бул ди, бу әйбәтрәк ди, яшь ди. Нәрсә сорап килсәң, шулай бит инде. Ярый ди, шулай бит инде. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, ул теге белми дигән сүз түгел ул. Кеше сорап килә күңеленә ошаган әйберне. Һәм әзрәк ярдәм кирәк тәвәккәлләргә. Аның тегесе дә әйбәт, монсы да әйбәт. Аллаһ Тәгалә тәкъдирингә ни язган булса шул була. Шуңа күрә дә ярдәм шушы киңәш булып китсә, син бу адымга тизрәк барасың, тормышың тизрәк бара синең. Атналар, айлар, еллар буе уйлап йөрмисең. Менә шуңа күрә инде бу очракта киңәш сорап килсә, киңәш бирегез ди. Дүртенчесе ди: "Ва иза гатаса фахамидаллаһ фашаммитху". Әгәр дә тишкерсә мөселман кешесе һәм әлхәмдүлилләh дип әйтсә ди, нишәргә кирәк? Ярхамукаллаһ дип әйтергә кирәк. Ярхамукаллаһ дип әйтергә кирәк. Аңа инде шушы рәхмәт теләргә кирәк ди. Шуңа күрә дә бу да бер караганда кичкенә әйбер, шулай бит. Ну тишкергән инде шулай бит. Ләкин аңа ярхамукаллаһ дип әйтеп кую, бу шулай ук динебез буенча аның хакын үтәү икән. Аның хакын үтәү кичкенә генә әйбер булса да.
Алтынчысы ди фаиза марида фагудху. Әгәр дә авырып китсә ди, осы 5-нчесе ме 6-нчысы ме? Әгәр дә ди авырып китсә ди, син аның хәлен бел ди. Авырып китсә хәлен бел. Әгәр дә берәр кеше авырып китсә, әлбәттә, мөселман кеше авырып китсә, аның хәлен белү безнең өчен ул сөннәт, ул кирәк гамәл. Һәм авыру янына барып хәлен белү ул бик саваплы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, авыру янына хәлен белергә барсагыз, сез Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә чумасыз ди. Авыру янына барганда, кайтканда адым сайын савап була. Ягъни бу бик тә саваплы, хәерле эшләр булып санала. Шуңа күрә дә авыруның да күңеле була. Ә бит күп авыру кайчан терелә? Кәефен күтәренке булганда. Кәефтән күбәйеп тора авырган вакытта. Кәефен күтәренке булганда, мөселманнар килеп, яныңа килеп, синең хәлеңне белеп торсалар, кирәк булган әйбер алып килсәләр, әле иң мөһиме дуга кылып китсәләр шулай бит, бу инде үз чиратында зур ярдәм авырган кешегә. Һәм әгәр дә үлеп китсә ди, аны затырга бар ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ва иза мата фаттабиху. Әгәр дә үлеп китсә, затырга бар. Якынмы, еракмы шулай бит инде, затырга бар ди. Бер апа әйтә, ул инде бизнесмен, шунда теге әйберләр пешерәләр инде алар. Мин бер вакытта чеченнарны эшкә алмыйм ди. Нишләп? Чеченнар, алар бик яхшы эшлиләр ди. Бик яхшы эшлиләр, но мин аларны эшкә алмыйм ди. Әйтәм, нишләп? Әгәр дә берәрсе үлсә, чеченнар ди, бөтен эшен ташлап, шунда китәләр ди күмергә ди. Ә монда эшләргә кеше калмый ди. Алар ди тыңлап тормыйлар ди. Эштән куам дигәндә карамыйлар ди, берәрсегә карамыйлар ди. Премия да булмый, зарплатаны кисәм дигәнгә карамыйлар ди, берәрсе үлә икән ди, җыйна да чыгып китә күмергә ди. Анда туганнар күп бит шулай. Ул шулай чыгып китәргә мөмкин. Елына берничә тапкыр теләсә кайчан. Менә шуңа күрә инде мөселман халкында бар шундый гадәт. Берәр кеше үлеп китсә, берәр мөселман кардәшең шулай бит, барып аны күмеп кайт. Аның җаназасында катнашу, шулай аны күмү. Күмгән вакытта кеше күбрәк булган саен мәрхүмгә әйбәтрәк. Дуга күбрәк бара. Һәм инде туганнарына да күңелләрәк каралы ди. Менә ди, шушы үлгән кешенең шуның кадәр дуслары булган икән дип, алар да куаналар. Үзләр дә белмичә калырга мөмкиннәр. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, моны да үтәргә кирәк ди мөселман каршында ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Мәсәлул муъминина фи таваддухим ва тарахумихим ва тагатуфихим, мәсәлул җасади иза иштака минху гудвун тадаа лаху саирул җасади бис-сахри вал хумма." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер-берсен яратуда, бер-берсенә рәхим шәфкать күрсәтүдә, бер-берсенә йомшаклыкта ди. Мөселманнар, алар ди, мөэминнәр, алар бер тән кебек ди. Бер тән кебек. Ягъни без мөселманнар белән бер тән кебек үзеңне күз алдына китерергә кирәк. Нишләп алай? Чөнки әгәр дә бер әгъза гына авыртып китсә, ул бөтен тәнгә дә йокысызлык һәм температура белән күренәчәк ди. Бер әгъза гына авырып китсә, кичкенә генә бер әйбер. Тешең авырта ди. Сен бит тешең авырта дип, аякларың җаклап ятмый. Бөтен тән авырта. Бөтен тәнең якламый синең. Бөтен тәнеңгә температура. Шуңа күрә дә бер әгъзаң авыртса, бармагың авыртса, шулай ук башың якламый. Бармак кына ул дип. Нәрсә булган аңа дип. Бөтен тәнең авырта. Һәр нәрсә шулай безнең тәнебездә. Ул бер әгъза бөтен шулай бит, бөтенесе бер-берсе белән бәйле. Менә монда да шулай, мөселманнар да шулай булырга тиеш ди. Әгәр дә бер мөселманга яхшы булса, димәк бөтен мөселманнарга яхшы була. Бер мөселманга начар булса, димәк бөтен мөселманнарга начар була. Бер мөселманның кайгысы, ул бөтен мөселманның кайгысы булырга тиеш. Син яклый алмыйсың әгәр дә мөселманның кайгысы булса. Ничек ярдәм итим икән, ничек булышым икән дип син тынчыкларыңны югалтырга тиеш. Хәзер бит анда ичраклар еш булып чыга. Кемнеңдер йорты янган, шулай бит кемдер анда ялгыз калган, кемнеңдер акчасы юк, кемдер шунда авырлыкта, тегесе монсы бик күп андый хәлләр. Шуңа күрә дә әгәр дә син дә борчылып, син генә түгел, мөселманнар борчылып бу мәсьәләне уртак хәл итсәләр, әлбәттә мөселманнарга бик җайлы булыр иде бу дөньяда. Яшәү бик җайлы булыр иде. Менә шулай бердәмлектә, шулай яшәсәк, әгәр дә сөннәт буенча яшәсәк, шушы әйткәннәрне аңласак. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әл-муъмину лил-муъмини кәл-буньян." Мөэмин миңгә ди, йорт кебек ди, стена кебек ди. Әгәр күз алдына килтерсәгез, бер бинаны шулай бит инде. Яшудду бa'духу бa'да. Бу
йортта, bu binada bir стена екінші стенаны тұтып тұра. Бір-бірсіне сиелгендер алар. Әгәр дә бірсі ауса, қалғандары да ауа. Менә шуңа күрә дә бина дип күз алдына китерегез ди. Шушы мөселманнарны ди. Бина булмаса, түбәсен куярга урын юк. Әгәр дә фундамент булмаса, стеналарын тезей алмыйсың, күтәрә алмыйсың. Түбә тишек булса, су кирип, стеналары чириячәк. Һәр берсе бер-берсе белән бәйле. Монда кирәкмәгән әйбер юк. Кирәкмәгән әйбер юк берсендә дә. Әгәр дә мәсәлән, түшәмеңдә бер тишек бар икән, кичкенә генә. Кичкенә генә ул, сизелми дә ул, шулай бит. Идәге җылы үзгәрми ул тишек булганга карап. Ул тишектән җылы чыга, җылы чыккан урын югышләнә, югышләнгән урын чири. Һәм кичкенә генә шушы бер проблемаң синең, бер кичкенә генә тишегең киләчәктә зур проблемага әйләнә башлаяннан соң. Әгәр дә шушында астан бер нәрсә чиреп ятса, югыш булып ятса, менә бураның астагы нергәсе чиресе, гадәттә шулай чири дә, асты чири шулай бит. Аны бит күтәртеп, бөтен бинаны астын алыштырырга туры килә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, мөселманнарда да шулай. Кичкенә проблемалар юк. Бер мөселманның бер кичкенә проблемасы икән, димәк, киләчәктә ул зурга әйләнергә мөмкин. Син аңа ярдәм итәргә, бер-береңне куәтләргә тиеш. Менә шушы мөхтәрәм кардәшләр, мөселманча мөэмин булып яшәү. Бер-береңне үзеңнән артык күреп яратып, бер-береңгә ярдәм итү. Менә шулай иткәндә, мөхтәрәм кардәшләр, беләсезме, күпме кеше мөселман ислам динен кабул итәчәк. Күреп менә шушыны. Кара мөселманнар ничек тату, ничек әйбәт яшиләр дип. Башка кешегә читтән караганда шулай бит, шунысы мөһим. Аңа мөһим түгел, бер Аллага ышанамы ул, күп Аллага ышанамы ул. Аларга мөһим түгел. Аларга мөһим менә кеше арасында шушындый бердәмлекне, ярдәмчеллекне күрү. Шул вакытта алар үзләре килеп керәләр, шул вакытта алар аннан соң бер Аллалыкны да таный башлыйлар. Булай кеше адашып китсә, шулай бит ышана да ышана. Менә шуңа күрә, иншалла, Аллаһ Тәгалә безгә сөннәт буенча бер-беребезне яратып, ихтирам итеп, якын итеп яшәргә, бер-беребезнең хакларын үтәп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Иншаллаһ, рус телендә дә сөйләп китик әле. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о правах мусульман друг перед другом. То есть, какие права есть у мусульманина перед другим мусульманином. Этих прав много на самом деле. Может быть, еще останется на следующую пятницу. Здесь по времени мы немножко выписал я какие-то права. Возможно, и остальные тоже надо будет нам учесть. Почему так важно это? На сегодняшний день, когда двое мусульман разговаривают, видно, что иногда переходят границы. То есть они не чувствуют, что они разговаривают с мусульманами. Я видел, как разговаривают два отсидевших человека. Они очень вежливо, культурно разговаривают. Они следят за словами. Почему? Потому что там принято отвечать за слова. Там могут зацепиться за любое слово. Вы знаете, какая там жесткая иерархия? То есть, как правильно в хату входить, да? Как правильно себя поставить, как правильно там что-то сделать, там передачкой поделиться и тому подобные вещи. Иногда мусульмане разговаривают как будто хуже даже, чем сидевшие люди. То есть, вообще не чувствуют, кто перед ним. Он должен знать, что этот человек мусульманин перед ним. И иногда, знаете как, лучше остановиться, даже если ты прав. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям так и говорит. Если, говорит, спорят двое, и тот, кто прав, уступает, то ему будет дом на краю рая. Вот человек прав, он уступает. Он говорит, ладно, оставим это. Потому что иногда бесполезно спорить. Ты говоришь, ладно, оставляешь спор. Но когда ты уступаешь, зная, что ты не прав, а вот это сложнее, потому что надо признать свою неправоту. Надо быть униженным. То есть в своих глазах ты остаешься униженным. Но зато этому человеку будет место посередине рая. Ему будет построен дом посередине рая.
Потому что когда ты прав, уступать легче, когда ты не прав. Здесь приходится признать правоту другого, и морально это сложнее сделать. И перед собой, то есть ты уже говоришь, вот я был неправ, я проиграл там и так далее. Ты побеждаешь в себе высокомерие. Поэтому за это будет больше наград. Однажды, когда сюда в мечеть ехал, я поворачиваю вот так. Смотрю, уже никого нет. Зеленый свет горит пешеходом. Я поворачиваю, всех пропустил, никого нет. Тронулся, и тут прям с тротуара просто бежит человек. И просто кинулся под машину. Я по тормозам, я его ничего там не задел, ничего. Я спускаю окно, я говорю, ну осторожней, говорю, куда ж ты бежишь, говорю, я же не могу резко остановиться. А он мне говорит, а ты, говорит, куда мчишься там, туда-сюда. Потом увидел в тибетейке меня. А, мусульманин, говорит, все, говорит, давай, салям алейкум. Он тоже мусульманин оказался. То есть, когда двое мусульман встречаются, там уже все, на этом разговор заканчивается. Вот это действительно понятие мусульманства. Там нет такого, козел, сам смотри, нет, ты не прав, сейчас ГАИ вызовут. Там нет такого разговора. Там разговор такой, а, мусульманин, все. Салям алейкум, все, давай. Все, мирно как бы люди расходятся. Поэтому это вот права мусульман. Ты понимаешь, что перед тобой мусульманин, и во многом ты должен следить за речью, за обращением там и так далее. Потому что это непростой человек. Это человек, уверовавший в Аллаха, за этим человеком стоит Аллах Тааля. Поэтому соблюдение прав мусульманина – это соблюдение прав Аллаха Субханаху ва Тааля. Пророк ﷺ говорит: «Ля яхиллю ли муслимин ан юрауига муслиман». Не положено мусульманину пугать другого мусульманина. То есть мы не должны пугать друг друга, сеять панику в сердца друг друга. Как-то мы должны успокаивать друг друга. То есть увидел мусульманина, наоборот, приятные вещи говоришь, успокаиваешь, если даже все вокруг плохо, да, ты ему говоришь, все нормально, успокойся, все будет хорошо, Аллах Та'аля поможет и так далее. Также нельзя прятать вещи друг друга, тем самым пугать человека тем, что у него вещь потерялась. У нас же есть такая шутка. Раз, берут вещь человека, прячут его. Тот приходит, ищет, да, не может найти, а у него здесь уже все, паника в сердце. Страх, он говорит, я потерял, все. Кто мог взять? Он уже начинает думать на кого-то, что кто-то украл это. Потом ему показываешь, все ха-ха-хи-хи, все смеются, прикольно. Так делать нельзя. Так делать нельзя, это запрещено. Такое было при пророке, там палку спрятали, пророк запретил это делать. Поэтому с мусульманами ты должен чувствовать себя спокойно, ты не должен бояться. Ты пришел, как будто в свою обстановку пришел, ты в своей тарелке. Вот это вот, то есть нормальное чувство должно быть с мусульманами. Также, дорогие друзья, должно быть взаимоуважение. То есть смирение друг перед другом. Пророк говорит: «Инна Аллах ауха иляя ан тавадау хатта ла яфхара ахадун аля ахадин ва ла ябги ахадун аля ахадин». Вы, должны, то есть мусульмане должны, даже Аллах, Пророк так выразился, Аллах внушил мне, говорит, покорность. То есть мы должны быть покорны друг перед другом, не высокомериться, а разговаривать наравне, а может даже ниже, как будто ты служишь ему. Такое чувство должно быть. Не такое с высоты, там, ты кто, да, я кто. Наоборот, как будто служишь этому человеку. Почему? Чтобы один не хвастался перед другим, не кичился положением, возрастом, может быть, там, деньгами, или умом, или еще чем-то. Это, говорит, нельзя. Не должно быть так с мусульманами. Али ради Аллаху анху говорил, что ученый, человек должен общаться с другим человеком на уровне его мышления. На уровне мышления собеседника. Вот с детьми же мы как общаемся? Мы же как дети общаемся. Вчера с ребенком играю. Ребенку 8 месяцев. Их рассмешить – это плевое дело. Да? Ставлю сюда на голову какую-то игрушку, скользит, падает, ребенок смеется. Вот я же взрослый понимаю, что это глупость. Как можно над этим смеяться? Да?
Ребенок смеялся 15 минут на одно и то же движение. Каждый раз смеется, как будто видит в первый раз. И я это делаю. Я же не говорю, глупый ребенок, зачем я буду с этим ребенком играть, правильно? Потому что я перехожу на его уровень мышления. И стараюсь, чтобы ему это было приятно, понятно и интересно со мной. То же самое, когда ты видишь перед собой человека на определенном уровне мышления, ты общайся с ним на этом уровне. Не надо хвастаться, не надо выше себя показывать и тому подобное. Пророк ﷺ говорит именно таким образом. И мы, говорит, не должны вредить друг другу или делать нечестие друг другу. Также нельзя говорить сплетни друг про друга. Пророк ﷺ говорит: «Ля ядхулюль джанната каттат». Очень опасная вещь, особенно в наше время. Тут ты про кого-то шепнул кому-то, прилететь может даже наказание за это. Поэтому вообще лучше про мусульман ничего не говорить. Если у нас спрашивают про мусульман, про кого-то, хороший человек, все. Никто вас за это не накажет. Не надо ругать кого-то и говорить вот это такой. Если только не хотите предупредить какого-то близкого человека, не врага ислама, а своего близкого человека от зла того человека, от зла этого мусульманина. Есть такие мусульмане, которые, например, по всем мечетям ходят, деньги собирают. Те говорят: вот меня денег попросил. Ты предупреждаешь, он долги не возвращает, то есть не давай. Вот так можно предупредить. А так просто ходить и рассказывать, да, и так далее, и тому подобное нельзя. Если он, например, только тебе лично навредил, а кому-то другому не навредил. Потому что или у тебя неприязнь, бывает так, недолюбливаешь ты человека за что-то. Возможно, проблема в тебе даже, а не в нем. Завидуешь ты ему. Не надо его за это ругать и плохо про него говорить. Поэтому сам можешь пострадать, и Аллах пророк говорит, можешь быть лишен рая из-за этого. Но бывает так, что мусульмане между собой иногда ссорятся. И это учитывает ислам и говорит: 3 дня вам дается. 3 дня вам дается, чтобы вы пришли в себя, успокоились, немножко подулись друг на друга, да? Чтобы немножко характер показали, жене пришли, пожаловались, да? 3 дня. Пророк ﷺ говорит: «Ля яхиллю ли муслимин ан яхджура ахаху фаука саляса лаяль». Не разрешается мусульманину оставить своего брата больше, чем на 3 дня. На 3 ночи. Не даже не дня, а 3 ночи. То есть ты не можешь не ходить и не общаться с ним. Можешь 3 ночи чуть-чуть показать свой характер, а потом должен подружиться. Все, успокоился. И 3 дня достаточно, чтобы успокоить нервы, эмоции, переосмыслить ситуацию. Возможно, ты сам был неправ. Потом извиниться. Или наоборот, тот человек извинится, ты его простил уже. Не держишь на него никакой обиды. И все. Пророк говорит: «Яльтакиян фаюгриду хада ва югриду хада». То есть 3 дня они не общались, говорит, после этого встретились, и они, говорит, друг от друга отворачиваются. Нет, так, говорит, нельзя. «Вахайрухум аллази ябдау биссалям». А лучший из них тот, кто первым дает салям. Потому что они оба могут ходить, обиды уже нет, но высокомерие мешает первым начать слово. И вот кто первым начал слово, тот лучше. Пришел, говорит: «Ассаляму алейкум, как дела?» И тот сразу: «Ва алейкум салям», хорошо, как будто ничего не было. Все. И, возможно, тот, у кого высокомерие больше, он этим удовольствуется и скажет: все-таки он первый подошел. Да пусть он удовольствуется, пусть ему будет хорошо, зато вы общаетесь. Ведь не главное, что он о тебе думает, а главное, что думает о тебе Аллах Тааля. Вот это самое главное. Поэтому пророк ﷺ говорит: «Ма зада Аллаху абдан би гафвин илля гиззан». У человека, говорит, величие увеличивается, если он прощает. У прощающего величие больше. Нам кажется, что когда ты ходишь, никого не прощаешь, как будто ты такой вот, все в твоих руках. Ты такой великий человек.
выше остальных. Нет. Тот, кто прощает, к нему приходит и говорит: прости, все, я тебя простил. Я об этом даже не помню. Все. То есть как будто он униженный, как будто он прощает, потому что он не может свою обиду показать. Или отомстить, или еще что-то. На самом деле, говорит, нет пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Кто прощает, у него величие больше. Сердце больше. И он не живет с этой обидой. У него сердце легче, на сердце легче. Он спит лучше, в конце концов. Он не думает о тебе каждую ночь, и там в бессоннице не проклинает тебя и так далее полночи. Он просто спит. Поэтому такие люди, им проще и легче. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Лейса минна ман лам ярхам сагирана ва юаккир кабирана». Не из нас тот, кто не уважает младших и старших. Здесь два слова. Уважение – это по-русски. А по-арабски здесь выбраны два разных слова. «Ман ла ярхам сагирана». Кто не показывает милость к нашим маленьким. То есть маленьким, кто меньше тебя, надо показывать милость. Милость – мягкость. То есть не замечать их ошибки, проступки, не ругать их, не издеваться над ними. Вот так надо относиться к младшим. Надо прощать их больше. А как уважать старших? Написано юаккир. Есть такое слово вакар. По-татарски есть такое слово вакар. Вакар белен. Ери. Такие вакар белен силеше. То есть вакар белен это значит с уважением. С уважением вакар нет. Это туган человек белен это уголь. Вакар белен это как сказать, показываешь собеседнику свое уважение, его достоинство, так скажем. Вакар белен. Когда сам, например, что-то делаешь, вакар белен, это значит свое достоинство показываешь. А когда ты перед кем-то общаешься вакар белен, значит знаешь его место, его достоинство, ну, соответственно, и сам тоже подобающе себя ведешь. Вот это слово вакир, вакар – это арабское слово, не татарское. Видите, как выкрутились татары, да? Взяли арабское слово и все, приватизировали. И таким образом, то есть, вот это отношение к взрослым. Ты не должен вести себя со взрослым, как с ребенком. Нет, наоборот. Показываешь уважение. Если он начинает разговаривать, ты все замолкаешь, слушаешь его. Даже если он несет полную небылицу, так скажем, да? Потому что взрослым кажется, что они говорят умные вещи всегда. А бывает так, что опыт-то набирается из не очень хороших вещей. И поэтому не всегда они умные вещи говорят. Но ты все равно слушаешь. Это возраст у них. Раз есть возраст, значит все, уважение тоже есть. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил: «Атадрюна а'аля ман хурриматин нар». Знаете ли вы, говорит, кому запрещен ад? Кто в ад не войдет? И люди спросили. Нет, говорит, об этом знает только посланник Аллаха и Аллах Тааля. Лучше знают. На что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «А'аля аль-хайин, аль-лайин, ас-сахл аль-кариб». Это, говорит, мягкий человек. Это человек такой уважительный. То есть он с тобой обходительный, уважительный, мягкий. Он легкий, то есть он не бычится, не обижается, понты не корчит, как говорят на нашем понятном языке, да, на русском и могучем. То есть он из себя не делает кого-то такого, а он с ним легко, с ним хорошо. Кариб, он легкий тебе еще, близкий тебе. С ним хорошо, чувствуешь себя, как в своей тарелке. Пришел, поговорил там, не наседает, не нагружает тебя. Все в него в меру, все хорошо. Ты ему доверяешь, с ним удобно, с ним ты отдыхаешь. Вот если есть такой человек, значит, у него характер такой, он ведет себя так, этот человек в ад не войдет. В ад не войдет. Почему? Он себя перестроил. Благодаря исламу, благодаря религии. Конечно же, это про мусульманина. Если он обладает этими качествами, но он не мусульманин, это уже ему не поможет. Это касается мусульман. Таким образом, дорогие друзья, вот это как бы метод общения
мусульман между собой. Иншаллах, продолжим еще на следующем уроке, Аллах берса. Вот пока вот эти вещи надо для себя немножко тоже уяснить и знать. И немножко переформатировать свое общение с мусульманами, свой взгляд на них и действительно создать вот такое общение, такое общество между собой, между мусульманами, чтобы мы стремились друг к другу, скучали друг по другу, по этому общению, по этому поведению. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء.